Учтыбек кадәр генә курчаклар үзләренең самимилеге, гадилеге, хәтта авылча булуы белән кызыклы. Алар арасында 60-70 еллар авыл балалары образы өстенлек итә. Аларның һәрберсе ни беләндер мәшгуль, берсе кулында кызыл туш ашата, икенчесе чаңгыга баскан, хәрби киемле кызлар, малайлар, ипи тоз белән кунак каршыларга әзерләнгән, чирекләр тотып су алырга килгән милли киемле балалар да бар араларында. Барысы да кышкы киемнән. Уенчыкларны инде бер ел дәвамында ясыйм, үземнең осталыгымны һаман инде осталык ясаган сайын килә икән, кул ияләшә курчакны ясауга. Хәзер инде бер сәгать эчендә бер курчакны да ясап куярга мөмкин. Глинадан ясыйм, анасанларны буем, анасын корпусын ясыйм, һәм инде әкренләп шайтып курчак туа. Миңа яңа бала туганга ошый инде бу. Курчакларны ясар өчен Ләйсән башта металл чыбыктан каркас ясый, аны юкка гына итеп мамык белән урап, һәр катламны клейстер белән ябыштыра. Уенчыкның йөзен махсус кибетләрдән алынган балчыклы калыпларга салып эшли. Әүвәләп аларны үзенә кирәкле формага китереп бетерә. Кипкәч акрил буяулар белән буй. Бала йөзле була икән, аннан үзеннән үзе кичкенә бала чыга. Әгәр дә инде олырак кеше кыяфәтенә килә башлый икән, инде башка төрле образы барлыкка килә. Ләкин менә бу курчакларны алар берничә миндә хәрби киемнән алар. Булар инде җиңүнең 80 еллыгына дип махсус, мысын алдан уйлаган идем инде. Кулны күтәреп калдырасың да, нәрсә дә булса кулга тоттырасы килә. Мәсәлән, монда кул җыелган бер-берсенә. Кул күтәрелеп калды да, туктамый да, моңа нәрсә булса тоттырырга кирәк, әйдә чаңгы тоттырып куйыйм әле дип, моннан чаңгычы малай килеп чыкты. Ләйсән Мөслим лицейында укытучы булып эшли. Укучылар да күрсен дип, яңа ел бәйрәме алдыннан әлеге курчаклар белән мәктәп чыршысын бизәгән. Шул көннән мондый уенчыклар белән кызыксынучылар арткан. Балалар да, өлкәннәр дә осталык дәресләре үткәрүне сорап килә башлаганнар. Шушындый битләрне мин беренче тапкыр ясарга уйладым. Бу бик авыр эш. Шушындый уенчыкларны без үзебезгә игә эләргә дип ясыйбыз. Безнең мәктәпкә кергәч, безнең ялка шушындый матур уенчыклар белән бизәлгән. Әлеге уенчыгымны мин Кар баба ясарга уйладым. Шундый нык матур, мин мондый уенчыкларны беренче тапкыр күрәм һәм минем үземнең дә шушындый уенчык ясап карыйсым килде. Мин беренче тапкыр мондай уенчыкларны ясыйм, чөнки мин күргәч аны мәктәптә ялкыда, минем тоже ясасы килә иде, мин белмим ничеканы ясарга һәм монда килдем ясарга. Бу курчаклар бик җиңел, чыршы ботагына элеп куярга уңайлы. Кулдан төшеп китсә, берәр җире кителеп төшәр, ватылыр дип куркасы юк. Пычранса, су белән юып алырга була. Экология яктан да чиста материал белән эшләнгәч, кичкенә балаларга уйнарга бирергә дә куркыныч түгел. Мамык уенчыклар бүгенге көндә бик популяр, чөнки алар күпләргә Совет чорындагы балачагын хәтерләтә. Курчакларны ясау инде элек-электән үземнең яраткан һөнәрем, мин аларны чүпрәктән дә ясый идем элек. Үзем дә бүләккә ясап дусларыма, иптәшләремә, коллегаларыма бүләк итәм. Ләйсән һәрвакыт эзләнүдә, көннән-көн күнекмәләрен камилләштерә, яңа образлар эзли, мастер-класслар карый. Үз өстендә даими эшләүче Ләйсән әле киләчәктә безне уникаль кул эшләре белән сөендерер дип ышанабыз. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.